Айсылу, сен не үшін Американы өзінің тұрмышың үшін сайладың, орын етіп? Bu нәрсе сындырды сені Америка? Мен көптеннен енді Америкаға келуге қиялланайым. Мында Work and Travel программасы бойынша келген студентлардан мында тұрмыш қызықлы һәм башкача дип ишеткәнем башыма күрә кызыксынып килде. Мында 1 ел торырга дип исәпләгән идем, шулай планлаштырган идем, но озаккарак китте. Мин монда инде 6 ел торам. Аллага шөкер, эшемдә бар, укуымны әле генә битердем бизнеска. Шулай итеп, әлегә белмим алдагы планнарымны, но чыннан да Мин ризалашам шул кешеләрнең фикерләре белән. Монда чыннан да Америка яшь кешеләргә күп мөмкинлекләр, карьера мөмкинлекләре, уку мөмкинлекләре бирә. Иң мөһиме тырышырга һәм үзеңә ышанырга кирәк. Булса да иң беренче менә акча эшләргә кирәк. Шуңа күрә мин теге Американы идеалләштермәсем. Монда яшәргә була, яхшы яшәргә була. Но теге Америка теге идеаль ил дип әйтеп булмый. Шуңа күрә килсәң, укуыңны укып, яхшы итеп укып бетереп, эшкә урнашырга мөмкин, әзрәк акча туплап, аякка басып кире китсәң дә булыр. Но инде һәрбер кешенең үзеннән тора. Әгәр дә син ялгыз булсаң, монда теге авырра, гаиләң белән булсаң, гомер буе яшәргә була. Син әле үз төбешендә кала җырлыйсың да, әле син фашинан бери җырлыйсың һәм син Америкада җырчы булу җиңелме? Савантылар чыгышасың, син беләм мин син җырмаган вакыт каламы? Онытылмыймы ул син булар? Аллага шөкер, шул җыр белән яшим дә инде мин. Мин үзем банкта эшлим. Но банкта гына эшләсәм, минем тормышым бик күңелсез булыр икән. Мин монда рестораннарда да йөрлим, сабантуйларда да катнашам, төрле. Шуннан былтыр мин Star Chance дигән йыр конкурсына барган идем. Җиңмәдем, ләкин ул беренче опыт буларак, ул минем өчен яхшы булды. Алла теләсә быел да кискене барырга исәпләп торам. Шуңа күрә йыр минем тормышымда зур урынны биләп тора. Казан сагындырамы? Сагындыра, но мин ел сайын кайтырга тырышам, берәр айга. Алла теләсә быел да кайтырмын дип. Тенең бу Америка китүен ничек кабул итте башта колам дигәч менә әйттеләр алар. Минем әнием генә, әни борчылган инде, но минем әни бик акыллы, сабыр кеше, шуңа күрә сиңа кай яхшы, нинди анда тегендер кыял максатларым бар икән, барып кайт, карап кайт, анда каласыңмы, кайтасыңмы ансы инде киләчәк күрсәтер. Но үзеңә кай яхшы шунда яшәргә кирәк. Ну, әлбәттә сагына инде, ансы сүздә юк. Син кайчан да булса Казан кайту теләге бармы синең бер кайчан? Берсеңне әйткәндә инде. Бик алдан ук сөйләп булмый, иртәгә нәрсә буласын да толкынына белеп булмый, но андый фикерләр бар. Барыбер монда гел акчага гына табынып калып булмый. Тормышны да корырга кирәк инде барыбер. Акчаны, анда карьераны каяда төзергә була, каяда. Син барыбер битинде кевгә чара кирәк баша кышында булса, син бу турда уйлыйсыңмы? Америкада авырдыр битинде татар егет та бу. Татарлар күп түгел битинде. Ансы бар. Ансы авыррак мәсьәлә. Ну, шуңа күрә ансы шул бер мәсьәләләрнең берсе. Мин мәсәлән үзем русларда да, башка милләт халыкларына да бик кызыксынмыйм. Татар егете булса, шул идеаль булыр. Но мин яши торган шәһәрдә, Филадельфиядә, татарлар бөтенләй юк диярлек анда. Калган татарлар белән мин кызганычка каршы шул елына 1-2 очрашам. Шуңа күрә авыррак. Татар мәктәбе, татар гимназиялары, татар факультетлары, аларның кирәге юк. Алар баланың теге фикерләвен кысырып дигән фикер бар. Син миңа нинди җавап бирер идең? Мин ул
fikri bilen yüzalaşıp bitmesi, bu belki tatar tilin bitirgetlerçi kişiler belki şunday fikir bitirelerdir. Men özüm tatar gimnaziyasin hem tatfatını bitirip de Amerika kilip kollejda vысший matematiklar algan kişi. Men umuman matematika nerse ekenler bilmeyim bizim Kazanda yaşayan çakta. Allah'a şükür dişlige bitirdim şu fenlerini. Прекрасно anlayayım. Bütün her bir termini anlayıp başlasın. Belki başına anlamışsındır. No, özünün tırışlığından turar. Şuna göre tatar tilinde okutunu nendidir karşılık edip kuyu ders vermeyince başka vuzlarga kirүү için nendir karşılık deyip bilamayım. Şuna göre men Rusça okutçu vuzlar turuna sürerimde daş. Men özüm Amerikaga kelip bir-iki söz İngilizce bilen kişi Allah'a şükür Kızıl Diplomga bitirdim. Vuzda mındağı vuzda. Şuna göre mında dinlen hiç kalaşı, özünden bitirebilirsin.